Хәерле көн, безнең нәни дусларыбыз! Барчагызны да Зифа Басыйрова исемендәге район мәдәният йортында сәламлибез һәм Яңа ел белән ихластан тәбриклибез! Дуслар, ә сез әкиятләр тыңларга яратасызмы? Ишетмим, ишетмим! Бик яхшы! Дуслар, карагыз әле, безнең бүгенге залга егетләр күбрәк җыелган микән, әллә матур кызлар микән? Кызлар, сез кайда? Ә батыр егетләр? Бик яхшы, нәни дусларым, әйдәгез, иркенләп утырдык, әкиятебезне башлыйбыз. Сезнең белән бергәләп, әйдәгез әле, Кыш бабай һәм Кар кызы яши торган ерак урманга сәяхәткә кузгалдык. Нинди чыршы бу? Бабакай, карале, Ничек чыршыбыз матур булган! Ох, сихри вакыт, яңа ел! Чыршыбызга матур шарлар эленгән, ә астына бүләкләр куелган. Кәеф тә шундый күтәренке, гел яхшы эшләр генә эшлисе килә. Чыннан да, быел урман тагы да матуррак бизәлгән. Синең тырышлыгың бу, кызым. Бүләкләр, чыршы, барысын да уйлап куйгансың. Булдыргансың, кызым. Минем сиңа бер үтенечем бар, кызым. Яхшы эшләр эшлисе дә килә дисең. Менә сиңа мөмкинлек. Тыңлыйм сине, бабакай. Минем ярдәмчеләрем белән бергә урманны урап кайтырга кирәк. Тикшер, барысы да хатларын язды микән? Яңа елга әзерләнеп беттеләр микән? Хатларын җыеп алып кайт. Яңа ел бәйрәменә күп калмады, озакламабыз. Игътибарлы бул, кызым, берсен дә оныта күрмә. Ә минем эшләрем бар, урманны карап кайтам. Барысы да тәртиптә микән? Ярый, ярый, бабакай. Без барысын да эшләргә җитешербез. Озак та үтмәс, кайтып та җитербез. Яхшы, кызым. Сау бул, бабакай! Сау булыгыз! Йә, кар кызы, юлгамы? Әйе, әйе, хәзер Почта тартмасын гына тикшерәм дә, шунда ук кузгалабыз. Тәк, монысы аю дустан. Ул бит кышкы йокыда. Хәйләкәр бит ул аю дус. Хатны да алдан язып куя. Әйе, кышын ул йоклый, Ә җәен бүләкләргә сөенә. Ә монысы төлке ападан. Быел аны безнең йомшак куяннарга өй күтәрешә диләр. Хатасын аңлаган, димәк. Кар кызы, без дә әзерләндек. Әйеме? Әйдә инде, чыгар хатны! Менә, мин Кыш бабайдан. Син нәрсә, әйтергә ярамый? Кыш бабай белән Кар кызы үзләре яңадан укырлар. Сез шундый кызык! Дуслар, ә сез Кыш бабайга хат яздыгызмы әле? Хатларыгызны Кыш бабайның почтасына җибәрергә оныта күрмәгез. Кызык, безнең кечкенә дусларыбыз хатны ничек Кыш бабайга җибәрәсен белә микән? Әй, ярай инде. Әйдәгез, инструкциясен үзем өйрәтәм. Аласыз кәгазь, аласыз ручка. Һәм төсле карандашлар. Әйе, хат язасыз. Аны кар бөртекләре белән, рәсемнәр белән бизисез. Һәм чыршылар белән. Әйе, һәм конвертка саласыз. Өч тапкыр өрергә дә онытмагыз, Кыш бабай почтасына тизрәк барып җитсен өчен. Өегездәге холодильник ишеген ачасыз. Юк, морозильник ишеген. Хатыгызны шунда куясыз, ишеген ябасыз һәм йокларга ятасыз. Яңа ел төне җитә. Бац! Һәм сез сораган бүләк чыршы астында. Йә инде, дусларым, кузгалыйк! Кузгалыйк! Что это за праздник, полный песен разных, и бежит веселый самый длинный хоровод. Все в нарядах ярких, дети ждут подарков, потому что знают, дети, скоро Новый год. А Дед Мороз домой летом не придет, он ждет зимы и грустно вздыхает. Но наступил на-на-на-на Новый год, и все сверкает вокруг и сияет. Это на-на-на-на Новый год. Это на-на-на-на Новый год. Это на-на-на-на Новый, Новый год. Исәнмесез, нәни бакалар. Ничек сезнең хәлләрегез? Өшемәдегезме? Суык, суык, кыш суык. Кыш бабайга хат яздыгызмы? Ярамый язарга, ярамый. Ой, кирлемәм килә. Ой, алып китә. Кайда алып китә? Кайда, кайда, чүлгә. Куркам мин анда. Әйдәгез тизрәк китик әле. Борчылма, кар кызы, без сине үзеңне генә калдырмыйбыз. Ә почта тартмасы буш. Чыннан да буш. Димәк, Кирлемән Кыш бабайга хат язмаган? Ул яңа елда бүләксез калачак. Кайда буш, нәрсә буш, нигә буш? Кирлемән килә, сезне дә алып китә. Кем минем исемне телгә алды? Ә бу нинди кыз? Сылукай. Адаштым әллә? Адашты, адашты. Юк, юк, әбекәй, мин Кыш бабай дип язылган хатларны җыям. Сез бу елны үзегезне яхшы тоттыгызмы? Минме? Мин һәрвакыт үземне яхшы тотам. Кышны бөтенләй яратмыйм. Бу ел фасылының бер матурлыгын да күрмим. Әйт әле, сылукай, менә нигә миңа сазлыкта кыш? Елда синең бабаңа хат язам, ә бүләкләрен күргәнем юк. Бәлки сез берәрсен ялгыш кыерсыткансыздыр? Үзегез дә сизмичә. Мин кыерсыттым. Кемне кыерсытарым мин? Минем янда бакалардан башка берни дә юк. Ачуы чыкты. Үзгәртербез. Син, сылукай, ул начар. Саран бул син, котсыз бул. Синнән ор да читләшсен. Нинди ямьсез дип дәшсен. Ни булды? Кар кызы, синең белән бар да яхшымы? Яхшы түгел. Начар. Аңламыйм мин бу ямьсез бакалар янында нишлим? Нинди чебен тешләде аны? Чебен түгел, кирлемән. Кирлемән тешләде? Тешләмәде, ә сихерләде. Ква, ква. Менә хәзер кар кызы үзгәрде. Әйбәт иде, начар булды. Ачудан кыйна һәм эре. Ой, нишлибез инде хәзер? Кыш бабайга ни әйтербез? Кыш бабай? Кыш бабай гына безгә ярдәм итер. Ул гына кар кызыннан сихерне ала алачак. Дөрес әйтәсең бит син. Тизрәк кар кызын Кыш бабай янына алып кайтырга кирәк. Ачудан кыйна һәм эре. Кара, кара, анда почта тартмасы. Әйдә туктап хатны алыйк. Юк, бернинди дә туктау юк. Уйламагыз да. Кыш бабай барлык хатларны да җыярга кушты. Безгә туктарга кирәк. Барлык хатларны да җыеп бармасак, кемдер яңа елга бүләксез калырга мөмкин. Ах, син минем белән бәхәсләшәсеңмени әле? Бер тапкыр бүләксез калдылар ди, шуннан икенче елга алдылар әле. Мяу, тавышландылар инде. Йокларга ирек бирмиләр. Урамда суык. Бу суыкта йокы гына коткара. Мяу. Ой, бигрәк тәрбиясез песиләр китте хәзер. Син минем кем икәнне беләсеңме соң? Мяу. Бу бит йокы песи. Ул үзенең җырын җырласа, без барыбыз да йокыга китәчәкбез. Мәңгелеккә. Ә аннан соң ул безне кабып йотачак. Ой, еламасаң, ә? Бар, тиз генә песинең хатын ал да киттек әйдә моннан. Ә почта тартмасы буш. Кадерле йокы песи, сез ялгыш кына Кыш бабайга хат язырга онытмадыгызмы? Яңа елга бүләк сораячаксызмы? Мин беркайчан да берни дә онытмыйм. Сезнең бабагызның хәтере начар ул. Һәр ел кыш бабагызга хат язам, ә бүләген күргән юк. Ничек тамак туйдырырга бүләк булмагач, ә? Мурр. Яңа елда тәмле колбаса, балык ашыйсы килә. Аның тычканнары да оча торган бит. Тотып та булмый ичмасам. Корсагым инде 3 ел бернинди дә ризык күрмәгән. Мяу. Ябыгып беттем. Менә бүген сезне ашыйсым була инде. Сез каршы түгелме? Мяу. Ой, көлдермә инде. Мин бит кар кызы. Синең тамагың авыртачак. Фантазияң синең, әйме? Мяу. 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 Ах, оятсыз йокы песи! Уят безнең кар кызын, тиз бул! Әйе, без синең сихереңне җиңү серен барсына да сөйләрбез. Сине барсы да урап узар, сөйләшергә дә берсе дә булмас. Ой, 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 куркыттыгыз. Ул кызыгызның ашар җире дә юк бит. Кар бетте. Мырняу. Мин йоклап киттем инде әллә. Туйдым мин сезнең җыр биюләрегездән. Минем кайтасым килә. Кызу, рәхәт түгел. Безне кар кызы эри. Нишләргә? Безгә нишләргә? Ничек кар кызын коткарырга? Кар кызын йоклатырга кирәк. Ул ачудан кызмас, өрүдән туктар. Ә сез аны Кыш бабай янына алып кайтырсыз. Ул ни дә булса уйлап чыгарыр. Мур-мяу. Җырла, җырла тизрәк. Зинһар, сузма инде, кар кызы бөтенләй йөреп бетмәсен. Ой, күпме кабатларга була инде, йокла, тор, йокла. Менә бабакайга сөйләрмен әле. Ул сезне Мур-мяу. Кар кызы йоклап китә. Мур-мяу. Рәхмәт, йокы песи. Без синең яхшылыгыңны онытмабыз. Кыш бабайдан бүләк көт. Булыр сиңа колбаса белән балык. Ач калдырмабыз. Медуза, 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 медуза. Медуза, медуза, о, медуза. Кар кызы үзе безне котларга килгән. Ә нигә йоклый ул? Уятыгыз аны тизрәк, минем белән бергә биесен. Тавышланмагыз, зинһар, Медуза апа. Без бик ашыгабыз. Бәлки башка вакытта биерсез. Нигә тавышланасыз сез? Ой, нинди тәрбиясез. Алыгыз да хатыгызны, китегез тизрәк. Безнең бәйрәмне бозып йөрмәгез монда. Ой, бик кирәк иде бәйрәмегез. Мин арыдым. Тиз генә мине өйгә бабакай янына кайтарыгыз. Бабакай янына кайтасы килә. Монда сезнең хатыгыз юк. Ничек инде юк? Мин аны шунда куйдым. Сапоги сорадым үземә. Адресны дөрес язмадым икән әллә? Ел да хат язам, ә бүләк алганым юк. Кыш бабайның булуына ышанмый да башладым инде. Медуза апа, сез нәрсә инде? Әлбәттә, Кыш бабай бар. Карагыз әле, бу хатларны кемдер урлый ахыры. Кирлемән дә хатсыз, йокы песие дә, хәзер менә сез дә. Детектив диярсең, ә? Эльф түгел, ә Шерлок Холмс. Күпме телгә салынырга була инде? Юк икән, юк инде. Икенче елга алыр. Ә безнең вакыт юк. Яңа ел җитә, ә мин һаман чыршы астына үземә бүләк куймадым. Ни бу? Кар кызы, синнән су тама. Ул тагын эри. Кайчан бетә инде бу? Безнең кар кызын Кирлемән сихерләде. Ул хәзер шундый-шундый әшәке, барысын да кыерсыта, үпкәләтә. Эчендә ачудан нидер кайный, күрәсең. Нигә килү белән сөйләмәдегез аны? Менә хәзер бар да аңлашылды. Биергә кирәк аңа. Кар кызы безнең белән биесә, бөтен ачуы бетәчәк. Тик миңа ярдәм кирәк булачак. Дуслар, сез биергә яратасызмы? Кар кызын бергә суытыйк. Торып басыгыз һәм хәрәкәтләрне безнең белән кабатлагыз. Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда, доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девушки и мальчики, сладкие карамельки, а на них большие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а вот горят фонарики, а на них большие башмаки. Это барбарики. Стал бананом свой, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На насела оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, ах, вовсе не ужалит. Девушки и мальчики, сладкие карамельки, а на них большие башмаки. Это барбарики, легкие как мотыльки, а вот загорят фонарики, а на них большие башмаки. Это барбарики. Пара-па, пара-па, пара-па-па-пара-па, ра-па-па, ра-па-па, пара-пара-пара, пара-па, пара-пара-пара, ра-па-па, ра-па-па. Рәхмәт сезгә, Медуза апа. Бүләгегезне вакытында китерерләр. Сүз бирәбез. Менә кайтып та җиттек. Кыш бабай барсын да төзәтер. Син тагын да матур, әйбәт булырсың. Бер дигән мин. Ә сиңа нидер ошамаса, бар әнә, икенче урманга кит. Туйдырдыгыз инде. Я йоклаталар, я мәҗбүри биетәләр. Барысын да бабакайга сөйлим. Күрсәтер әле ул сезгә. Кая соң безнең Кыш бабабыз? Балалар, сез белмисезме? Әле боларны күпме кеше чакырганнар безнең урманга. Нишлисез сез монда, ә? Барыгыз бар, кайтып китегез. Тагын кар кызы ачулы. Нишләргә соң инде безгә? Кыш бабай да күренми, бар да начар. Ой, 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 мин эрим бугай. Коткарыгыз. Гафу итегез. Кар кызы эри, ул эри. Бабакайга ни әйтербез? Гафу итегез мине. Ул эреде. Кыш бабай. Ул ишетми. Дуслар, безгә тиз арада Кыш бабайны чакырырга кирәк. Бергәләп чакырсак, ул безне һичшиксез ишетер. Кыш бабай! Кыш бабай! Кыш бабай! чакырды. Кызым, кызым, ни булды сиңа? Кирлемән сихерләде аны. Ох, бу кирлемәнне! Тагын начарлык эшлиме? Хәзер, хәзер, кызым! Бураннар уйнасын, көннәр суытсын, кар кызының сихерен кар бөртекләре алсын. Матур да инде безнең урман, бабакай. Бабакай, мин шундый сәер төш күрдем. Җирдә яхшылык беткән ди. Әллә төш булмады инде ул? Ура! Кар кызының сихере бетте! Безнең яраткан кар кызы безнең белән! Җилләр уйнап, буран дулап, карлар белән бөтер, сихер золым иясен безнең янга китер. Кайчан тәртипләнәсез инде сез, ә? Кайчан начарлык эшләүдән туктыйсыз? Ай-яй-яй-яй-яй! Без бүтән алай эшләмибез. Мине дә гафу итегез, зинһар. Күбегезне кыерсыттым. Бабакай, бабакай, яңа ел җитә бит. Дөрес, кызым, яңа ел могҗизалар вакыты. Сез дә бәйрәмгә калыгыз. Тик үзегезне тәртипле тотыгыз. Сүз бирәбез. Яңа ел белән, дуслар! Киләсе яңа ел яндырып утларыңны, түземсезләнеп көтәбез шатлыклы минутларны. Хуш киләсең яңа ел, туздырып бураннарны, һәр минутын без саныйбыз, котлыйбыз туганнарны. Кадерле нәни дусларыбыз, шуның белән сезнең игътибарга әзерләнгән әкиятебез ахырына якынлашты. Ошадымы әкият? Туганнар, дуслар янында. Зур рәхмәт бүгенге матур көнне, әлеге мизгелләрне безнең белән үткәргәнегез өчен. Барыгызга да иң ихлас матур теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе яңа ел яндырып утларыңны.